Солозмухан авылында гомер итүче Флюра Фәррақова 9-нчы дистәсен ваклады. Флюра апа сугыш беткәч 45-нче елның октябрь аенда дөньяга аваз сала. Әтисенең сугыш турында сөйләгәннәрен бүген дә күз яшьләре белән искә ала ул. Безнең әти сугышта булды инде, ранен булып кайтты ул. Ярты кул башы сугыяның, иң башы. Аны кайткач монда бүген мегә барып аны иттеләр, операция ясадылар. Ул кайткачтан инде авырлыклар булды инде. Әнигә дә без 5 бала булдык, 5-нчесе минем. Авырлыкларын сиңәр өчен олы апам Салия горкага китте. Икенче апам тракторда эшләде. Шулар аркасында әдрәк җиңеллекләр булды инде. Шулар аркасында әдрәк җиңеләеп тормыш алга китә башлады. 5 баланы үстерү җиңел бирелмәсә дә, әтием бер кайчан да зарланмады. 80 яшендә бакыйлыкка күчте ди райондашыбыз. Сугыштан соң туган балаларга да рәхәт булмый шул. Нужа дигән арбаны җигелеп тарткан буын алар. Әтием кайткачтан гырланып җирдек. Укышлар арасында да әтием исән кайтты дип гырланып җирдем. Мәктәптә дә укыганда без дирегенә класс укыдык, алай 11 класс укымадык. Флюра апа бүген үзен җир йөзендәге иң бәхетле кеше итеп тоя. Бәрәкәтле гомер кичерә. Бөтен уңайлыклары булган 2 катлы йортта балалар, оныклар, оныкчыклар уңышларына сөенеп, һәр аткан таңга сөенеп яши. Аллага шөкер, үземнең 5 балам бар, 8 оныкчыгым бар. Әле менә бүген исемгенә куялар берсенә. Яңа туды, алып кына чыктылар әле. Аллага шөкер, бик әйбәт торабыз, бик Аллага шөкер балалар белән тигез якта тормышта яшибез. Шулар хөрмәтендә яшәп ятам, Аллага шөкер. Без бәхетле әбисем булганда, кызым диеп, üzülüp turganda, рәхмәт диеп, баш иямән 80 яшен туганда. Флюра апаның улы Илшат белән оныгы Рүзил махсус хәрби операция зонасына һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Алар юлга кузгалса, Флюра апа якыннарын дугаларын укып, алар кайтып җиткәнче ут йотып торып озатып кала. Biz әнигә бүгенге көндә дә инде аның балалары, инде Ходаем озын гомерләр биреп, ул безне килгән сайын көтеп ала, мул табыннар әзерләп көтеп тора. Аның зур улы Илшат инде безнең абыебыз, гуманитар ярдәм илтә Украинага егетләргә. Аның дугалары белән алар барып кайталар. Изге дугаларыннан ташламый, һәрберебезне саклап йөри, әнинең дугалары безне саклап йөри. Флюра апаның гомере тырыш хезмәттә узган. Үзәк совхозында лаборант, ферма мөдире булып эшләгән. Авыр эш нәтиҗәседер, бүген аяклары сызлап интектерә. Тик Флюра апа зарланырга яратмый. Балалар оныклар кайтуына өеп тә бикмәгендә пешереп куя, идәнен дә сөртеп ала. Кул эшләре белән дә утырырга вакыт таба. Яшәү мизгел, аның һәр көне кадерле ди Флюра апа. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.